2024 ел 9 июнь туган авылыбызда, төп йортыбызда Рүстәмнең гаиләсе белән яши торган кунакта тәрәзәдән мо дигән тавышны ишетеп сыерны күргәч, улыма көтүне күрсәтәсе килеп җигереп чыктык урамга. Улым беренче тапкыр көтү кайтканын күрә, ә менә ничек көтү кайта икән. Вахит улы урамы буйлап тик атлап сыер кайта. Бер заман тыкрыкка керәме керә, бер тыкрыкка һаман керә, бер ничә сыер керде, тагы керде. Барып карадым. Аларның лапаслары шунда икән, керә торган урыннары. Сорагач, бу сыерны ничек савып бетерәләр икән дип, миңа җавап бирделәр. Хәзер бит аппарат белән генә савалар сыерларны дип.